конференциябыздын шежеребиздин тонорлар деген программа боюнча конференцияга катнашабыз. Бүтүн дүйнө Татарстан башкарма комитети раисинин биринчи орун басары Данис Шакиров һәм бүтүн дүйнө Акбалфак Татар хатын-кызлар уюшмасынын жетекчиси Кадрия Раис кызы Идрисова. Менә балтача узачак бәйрәм кызыклы булыр дип көтелә. Барыбызга барып кайсызга кирәк. Нинди бәйрәм булачак, нәрсә турында булачак? Чынлыкта да бүгүнкү күндө бүтүн Татарстан башкарма комитети Акбалфак Татар хатын-кызлар уюшмасы белән берлектә бүгүнкү көндө инде актуаль булган мәсьәлә бабаларыбыздан, ата-бабаларыбыздан калган шушы тарихны, тарих ул безнең шәҗәрә нигезендә дә шулай ук төзелә. Шәҗәрә чөнки ул бүгүнкү көндә нәсел агачын гына түгел, тарихка да бәйләп өйрәнелә. Менә моңа хәтле әле айрым районнарда, айрым җирлекләрдә, айрым оешмаларда бу бәйрәм уздырылса, бүтән Татар конгрессы Акбалфак хатын-кызлар оешмасы белән берлектә яңа форматка республика күләмендә генә түгел, бөтен Россия күләмендә уздырырга булды. Һәм хәтта уздыру гына түгел, киләсе елларда хәтта дәүләт программасына да кертү мәсьәләләрен карыйлар. Бүгенге көндә әзерлек эшләре бара. Безнең Балтачта 9 октябрь көнне 9 регион катнашында һәм шулай ук Татарстан Республикасы районнарыннан иң беренче нәүбәттә Акбалфак Татар хатын-кызлар оешмасы җитәкчеләре, бүлекчә җитәкчеләре райондагы һәм регионнардагы шулар катнашында безнең Балтач районының җирле оешма җитәкчеләре, җирлек оешмалары җитәкчеләре тарафында һәм гомумән милләттәшләребез җыелган җирдә бүгенге көндә шәҗәрәне кайбер кешеләр уйлаганча примитив уйлау гына түгел, менә бик кызыклы гына чыгыш булачак безнең милли архивның баш белгечлеге тарафыннан архив документларына нигезләнеп, үзенең теорияга бәйләп, үзенең шушы эш документларга бәйлеп үз шәҗәрәңне төзү һәм тиешенчә дәрәҗәдә аны күрсәтә белү һәм асылда үзенең балаларына, оныкларына аңлата белү. Ул инде менә шушы киңәшмә тарафында да өйрәнеләчәк. Регионнар турында әйткән вакытта безнең Түбән Новгород өлкәсеннән, Ульяновск өлкәсеннән, Екатеринбург шәһәреннән, Свердловск өлкәсе, Удмуртия, Чувашстан, Чиләбе, Киров өлкәсе, Волгоград өлкәсе, Астрахань өлкәсеннән милләттәшләребез катнаша, Акбалфак Татар хатын-кызлар оешмасы җитәкчеләре. Шушы бәйрәм кысаларында көн дәвамында бу киңәйтелгән утырыш форматында гына түгел, семинар киңәшмә форматында да була. Шулай ук безнең шушы Балтач районына караган авылларда, Шипия, Карадуган авылларында музейлар белән танышу, ул үз нәүбәтендә тарих белән танышуга кагыла. Шуңа күрә менә бу чараны бүтән Татар конгрессы белән Акбалфак Татар хатын-кызлар оешмасы алынмаганда булыр иде, әгәр дә бүгенге көндә актуальлыгын күрмәгән булса. Шуңа күрә бүгенге көндә бу мәсьәлә актуаль, дәүләт дәрәҗәсендәге мәсьәлә. Шуңа күрә менә бу беренче карлыга чыгыбыз безнең шушы бөтен Россия күләмендә уздыру һәм инде бөтен шушы эшнең оештырылуы һәм программаның бөтен эшкәлекләрен Акбалфак хатын-кызлар оешмасы җитәкчесе Идрисова Кадрия Раис кызы аңлатып китер, сүзне аңарга тапшырам. Мин әйтеп киттем инде, шәҗәрә безнең инде борын-борыннан ырулар тарихи ел язмасы, документлары, ягъни бертуган кешеләрнең танытмасы булып саналган. Һәм инде шәҗәрәне күп вакытны төзегәннәр аны үзләренең хәтта өлкән буын вәкилләре төзеп калдырган булса, нинди һөнәр ияләре булганнар буыннар, нәрсә белән шөгыльләнгәннәр, күпме җир участоклары булган аларның, нәрсәләре булган, һөнәрләре буенча кемнәр булганнар, шулай төзи торган булганнар. Инде безгә кадәр килеп җиткән буын, менә без инде без шушы буын без бик шәҗәрә төзү белмибез. Хәтта аңлап та бетермәскә мөмкиннәр. Ләкин шәҗәрә төзегәндә мин әйтеп киттем инде, буада без балалар белән эшли башладык бит инде. Мәгариф министрлыгы белән берлектә конгресс, бүтән дөнья татар хатын-кызлары оешмасы, анда 2нче ел безнең фәнни конференция үткәрәбез. Анда төбәк ара башка регионнардан да катнашалар һәм аның йомгаклавы 19 ноябрь көнне 2нче ел менә быел үткәрәбез. Һәм инде үзебезнең өлкәннәр арасында балалар бит өлкәннәр тотылмаса балаларга кертү авыррак. Кайсыдыр бер бала конкурска катнашу өчен
әдәбият укытучысы эшләп, бергәләп ата-анасы белән эшләп килә, гомуми балалар безнең калып бара. Шуңа күрә инде без бик уйлашканнан соң, менә шушыны Бөтен дөнья татар конгрессы һәм аның эчендә эшләп килүче хатын-кызлар оешмасы Аккалфак ныклап алынырга, бу эшкә алынырга булдык. Һәм беренче Балташ районын сайлап алдык узган ел. Балташ районында менә шушы зур чараны иң беренче Балташ районыннан башлап җибәргә дип уйлыйбыз. Ни өчен Балташ районыннан дигән сорауга тагын җавап бирәм. Чөнки анда шулай ныклы тарихлы, нигезле тарихлы, мәсәлән, мин Шәрифҗан абыйның әйтәм сезгә Сипия авылындагы Дуслык музееның директоры бүген көндә 90 яшы җиткергә әзерләнә. Әгәр дә анда баручылар булса, күрерсез ул абыйны. Ул бөтен гомерен 65нче елда шушы музейны оештыра башлаган, бөтен гомерен шуңа багышланган. Иртәнге сәгатьтән кичкә хәтле. Һәм инде икенче Гарифҗан абый баранда аны инде язучы буларак та күбегез беләсез. Һәм үзе зур тарихлы шәхес. Һәм инде бүгенге көндә аның ничә китабы бар. Энциклопедиясын ул төзеде, Балташның энциклопедиясын һәм ничә авылның тарихын төзеде ул кеше. Тагын безнең бер баш казый, Диния нәзарәтенең баш казые Фазлыев Җәлил хәзрәт, аның турында күбегез хәбәрдар. Ул да без үзенең менә шушы Борнаш авылының бөтен шәҗәрәсен мәчеттә бүген төзеп саклый. Анда барганда күрәсез, зур китап формасында эшләнгән, ул китап инде искереп беткән, чөнки һәр нәсел үзенең шәҗәрәсен шуннан килеп барлап күчереп ала. Һәм инде тагын анда бик кызыклы шәхесләр бар. Без шәҗәрә белән берлектә менә без хатын-кызлар оешмасы булгач, үзебезнең хатын-кызларга игътибарныграк бирергә тырышабыз. Ни өчен алай? Чөнки үзебез игътибар итмәсәк, үзебезне үзебез хөрмәт итмәсәк, безне берәү дә хөрмәт итмәячәк дигән безнең әйтем бар татар халкында. Шуңа күрә безнең анда барган кешеләр күрерсез, 6 стенд булачак хатын-кызлар турында. Мәсәлән, берсе тимерче хатын-кыз. Бүгенге көндә аңа 83 яшь, ул әле исән. Берсе аның турында булачак. Ул үз гомерен кияүгә дә чыга алмаган, ул сугышчы кыз әбие багышлаган тимерчелеккә, тимерче булып эшләгән. Бик зур шәхес, тракторчы икенчесе, өченчесе врач, табибе. Дүртенчесе 46 ел бер генә мәктәптә, бер генә көндә больничныйга чыкмыйча эшләгән апабыз. Һәм менә шушындый шәхесләр белән стендларда таныштырабыз. Һәм тагын үзебез инде Назимович белән сөйләштек. Үзебезгә 4 төрле номинация уйлап чыгарып. Иң актив хатын-кыз. Мисал өчен кем икән әйтмим, сезгә һәр язып чыгасыз да кызык булмас дип уйлыйм, аларга 15 бәби тәрбияли бүген. Һәрберсе үзенеке. Тәрбия алган түгел. Ул көнне безнең була загысы 4 килене бар аның хәзер, 4 малай өйләнгән. Менә тагын бер малай өйләнәчәк, шул көнне аларның загысы. Шулай туры килде ул. Без аны туры китәргә тырышмадык, ләкин шулай туры килде. Һәм менә аннан соң безнең иң кыю йөрәкле, мөмкинлекләре чикләнгән бер кызыбыз бар анда. Менә ул хәзер кандидат мастер спорта шахмат буенча. Үзе шагыйрә, бу китабы чыккан. Үзе ул менә без Сөлгеләр чигү буенча аны әйткәнем бар минем, һәм кулъяулыклар чигү буенча Россия буенча без бәйгеләр үткәрдек бөтен дөнья буенча. Шунда да катнашып, хәтта шул сөлгегә шигырьләр чыгарып җибәрде инде ул. Менә алар белән танышачаксыз анда. Гомумән безнең барачак иң беренче анда барып төшкәч, хакимият башлыгының котлавыннан соң без 2 төркемгә бүленеп чыгып китәчәкбез сәяхәткә Сипия авылына һәм шул Ата Кырдуганга. Андагы музейлар белән танышабыз. Һәм музейлар белән танышканда анда карыйбыз. Мәктәп, ясли бакча шәҗәрәгә ничек якын килгән? Анда без алар белән киттек Бишекның тарихыннан башларга. Һәм Калфакның ата-аналар белән Калфаклар бәйгесе үткәрдек без анда. 1 ел эчендә әзерлек эшләре инде. Түбәтәйнең үзләре тарихы мәктәптә ясли бакчада күрсәтеләр. Мәктәп бүлешенә мигәч, икенче катка мигәч мәктәп бүлешендә үткәрәбез без аны. Анда менә шушы бик күп баланың әйтте, бик ничә баланың шәҗәрәсе эшләнгән мәктәпне һәм шушы балаларның шәҗәрәсе белән танышырга туры киләчәк. Без аны A3 форматта эшлибез, күрсәтәбез сезгә Алла бирсә инде. Һәм аннан соң 2 авылга кабат бер төркем шунда китә, икенче төркем бу авылга килә. Аннан соң инде без кабат мәдәният сараенда җыелабыз, мәдәният сараенда алып барабыз. Түгел трибуна артына утырып, анда без чыгыш ясаучы менә сөйли. Аның артыннан мәсәлән без яңгырлар юласы күрсәтәбез. Аның да бит тарихы бар.
Анда әйтеп бетермим, бер уен коралларының тарихын, анда Керешин татарларында гына булганны сезгә күрсәтәбез. Ул ансамбльнең тарихын әйтәбез. Менә шушындый форматта барырга тиеш. Кеше монда килгән хатын-кыз аңлап кайтып китәргә тиеш түгел. Нәселнең генә шәҗәрәсен барлау. Тарихы авылныкы да кирәк. Тарихы һәр үзебезнең татар милләтендә нәрсә булган, аның тарихын без хәзер төпкеннән тартып чыгарга бурычлы. Һәм аны хәзерге буынга җиткереп, һәм хәзерге буын ничек алып китә, менә аларга тапшырырга без бурычлы. Безнең төп максатыбыз шул. Менә шуңа күрә дә монда бөтен төбәкләрдән һәм Татарстанның Ак Калфак җитәкчеләрен чакырдык. Ак Калфак җитәкчеләре белән менә безнең Ак Калфак оешмасының, бөтен дөнья татар конгрессы эчендәге Ак Калфак оешмасының төп эше тарихларга игътибар итү. Без моның белән 2 ел эшлибез хәзер, 2 ел. Һәм инде ул булып чыгарга мөмкин. Безнең максат һәр авылның тарихын өйрәнү түгел. Без үзебезнең, мәсәлән, безнең тагабыз икән алкабызны. Аның тарихы каян килеп чыккан? Без шуны Беләзекне тагабыз икән. Аның тарихы каян килеп чыккан? Без бөтен нәрсәнең тарихын өйрәнергә бурычлы. Менә шуңа күрә без анда баргач, Сибир юллары, безнең Сибир юлы Балташ аша үткән бит инде. Һәм анда без күрәбез почта электән ничек ташылган. Кыңгыраулы атларда, аның кыңгыраулары сакланган. Аннан соң инде безнең телефон, телеграф килеп кергән бит инде. Ул ничәнче елда килеп кергән, аның тарихы белән дә танышабыз. Гомумән кызыклы анда тарихлар белән, шәҗәрәләр белән танышырга туры киләчәк. Менә шуңа күрә дә иң беренче без Балташта башлап җибәргә уйландык һәм шунда башланып китә дә. Һәм инде анда чыгышлар булачак, анда Балташ җирлегендәгеләр чыгыш булачак һәм Алексеевский районының Ак Калфак җитәкчесе Алсу Нәҗметдинова да күрәсез. Аның шәҗәрәсе, үзенең буыннар шәҗәрәсен. Гомумән бик кызыклы шәҗәрә. Ул бик кызыклы алишларга килеп тоташа. Аның шәҗәрәсе бик кызыклы, ул сайтлар белән барачак. Ул бик нык кызыклы шәҗәрә. Һәм чынлап та ул буыннан язучылар килеп чыккан. Дәрҗимановлар килеп чыккан анда, алишлар килеп чыккан. Менә аның чыгышы булачак. Һәм балаларның шушы без башлап җибәргән конференция, фәнни конференциясе буенча чыгыш ясаячак безнең Ак Калфак җитәкчесенең урынбасары Буадан. Аның чыгышы булачак. Балалар ничек формада алып бара, аның нигезләмәләрен өләшәчәкбез. Килгән һәр Ак Калфак җитәкчесе аны алып кайтып китәргә тиеш. Балалар белән дә җирлектәрдә ныклы эш башланырга тиеш дигәнне аңлата торган фал булачак безнең күренешләрендә. Менә сезгә җиткерәсе минем кыскача мәгълүматларым шул. Әгәр дә сорауларыгыз була икән, бирегез. Шунысы да куандыра. Бу эшкә шулай Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы да безнең белән берлеккә кирип китте. Балташ районының мәктәпләре, балалар бакчасы мөдирләре шулай катнаша. Бүгенге көндә әгәр дә без шушы шәҗәрәнең төзү усулларын һәм шәҗәрәнең төп мәгънәсен балалар арасында, укучылар арасында аңлату эшләрен алып бармасак, инде соңда булырга мөмкин. Шуңа күрә бу эшчәнлектә дә алар актив үзенең эшчәнлекләрен алып баралар һәм шушы чарада да мәгариф өлкәсендә эшләүче хезмәткәрләребез катнашачак. Тагын берне өстенде мәгариф өлкәсендәгеләр, мәгариф фән һәм мәгариф министрлыгы белән сөйләшү булды, инде Фаттахов белән килешүне булды. Бу өлкәдә бергәләп эшләү турында, бергәләп киләчәккә алып бару турында һәм тагын безнең министрлар кабинеты каршында милли архив безнең бар. Данил Исмаилович аның җитәкчесе, аның белән 2 тапкыр безнең сөйләшү булды. Һәм алар да бу эшкә бик теләп, бергәләп эшләргә дип, бергәләп карарлар кабул итеп, бергәләп эшләргә дигән менә үзебезгә инде бурыч куябыз бергәлектә. Шуңа күрә безнең чыгыш, аннан да безнең чыгыш үзебезнең милли архивтан да чыгыш ясаучы булачак. Кайларга игътибар итәргә, ничегрәк мөрәҗәгать итәргә, ниндирәк юллар белән шушы шәҗәрәне эшләүгә якын килергә, ул да менә безнең аңлата чыгыш булачак. Сез программаны күргәнсездер дип уйлыйм. Һәм без инде Башкортстан белән Оренбург архивлары белән сөйләшү алып бардык. Аларның инде Башкортстан бәлкем килер бездә дигәне. Башкортстанга 31 безнең анда барасын белгәч инде алар, безнең анда да барасы була. Алар инде шундыйрак фикер әйттеләр, без килгәч бергәләп очрашып алыйк дип. Менә архив җитәкчесе белән безнең сөйләшү булды. Бәтә бергәләп безгә килгәч очрашып алырбыз, аннан ныклап бездән буласы менә килерсез, бездән буласы, бездәге материаллар безне кызыксындыра. Башкортстанның архивында безнең Татарстанның
күпме регионнарга кагылышлы күпме архивлар анда, Оренбургта, Оренбург өлкәсендә күпмерәк, аның белән дә сөйләшү, безнең архив җитәкчеләре белән сөйләшү алып барылды. Алар да үзләрендә булган мәгълүматларны, нәрсәләр аларда саклана, алар турында мәгълүмат бирәчәкләрен безгә аңлатладылар. Без бүген 9 көнне Балташ җирлегендә алар белән очрашмасак та, башка вакытларда, башка җирләрдә үткәргәндә алар белән очрашачакбыз. Чөнки алар белән сөйләшүләр алып барыла безнең.